Qozan Kremlinda olqışlar tınmayı bugün mында Евроскиллс Graz жеңүүчүлөрүн хүрмөтлөйлөр. Австрияда узган чемпионатта Россия жыйылма командасы биринчиликни алды. Татарстан егит кызлары 14 медаль yollый, шуларның 7-си алтын. Все конкурсанты получили колоссальный профессиональный и конкурсный опыт. Это неоспоримые преимущества вашей дальнейшей карьере. Уверен, приобретенные знания, навыки будут полезны при решении производственных задач, а также станет примером для ваших молодых коллег-конкурсантов. Кадірлі достар, сізге есенлік, саулық, бақыт, яңа оңышлар тілеймін. Бек зор рахмат. Bir aylık жеңүүчүлөрүнү Qozan аэропортунда каршыладылар. Кутлоо сүзлөрүн биринчилерден булуп әтиянилери, устазлары, дуслары айтты. 31 илден келген 400 катнашуучу арасында иң булыр үчүн зур ысталык керек. Сагдиана Рыстамова отель белән идарә итү компетенциясендә биринчилекне яулый. Бирем буенча ул Дублиндагы кунакханага туристлар урнаштырган. Алар белән инглиз телендә аралашкан. Мы научились общаться с ребятами из Без башка ил егет кызлары белән тәҗрибә уртаклаштык. Шул рәвешле инглиз телендә һөнәр осталыгын да камилләштердек. Минем өчен бу зур мөмкинлек. Этот чемпионат — это потрясающий опыт. После чемпионата мне предложили... Чемпионаттан соң миңа Казанның бер көлиятендә эш тәкъдим иттеләр. Евроскиллста алган тәҗрибә мөмкинлекләрне киңәйтте. Хәзер республикада да, ил күләмендә дә үсеп була. Фикерләр күп, эшләргә кирәк. Идей много, будем работать. Киләчәктә алар безнең мастерларыбыз, безнең укытучыларыбыз дип була дип уйлыйбыз һәм без аларны шул юлга әзерлибез. Татарстанда эшче һөнәр осталарына ихтыяҗ бар. Рөстәм Миңнеханов шулай дип ассызыклады. Җитәкчеләргә бу мәсьәләне күз уңында тотарга кирәклеген әйтте. Обращаюсь к присутствующим здесь, нашим коллегам, профильным министерствам и руководителям. Такие кадры должны быть востребованы прежде всего в нашей республике. И, конечно же, я просил держать эти вопросы на особом контроле. Җиңүчеләргә президентның министрлар кабинетының рәхмәт хатлары тапшырылды. Алтын куллы егет кызлар киләсе дөнья чемпионатына әзерләнә башлаган. Ул 2022 елның ноябрендә Шанхайда узачак. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.